Мәчеткә, гыйбадәткә килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мубарак булсын Рамазан айының 18-нче көне, 3-нче җомгасы. Аллаһ субхана ва тааля тоткан уразаларыбызны, кылган изгелекләребезне, үткәргән ифтарларыбызны, укыган тарих намазларыбызны, төнге намазларыбызны, сәхәрдә кылган дуаларыбызны кабуллардан кылсын. Менә мөхтәрәм газиз кардәшләр, кунак, зур кунак, шарафатлы кунак, бәрәкәтле кунак Рамазан айы үтә дә китә. Субханаллах. Ничек булыр икән, тота алырмын микән, көннәр озын, эссе булыр микән дип борчылып торган ва идек. Ул табигый хәл. Кемдер әйтте икән, борчылмыйм мин, курыкмыйм мин, миңа бик җиңел дип. Миңа бик җиңел дигән кешегә әйтер идем мин, бик җиңел булса, ел буе тотату уразаны. Җиңел гыйбадәт түгел, авыр гыйбадәт. Ләкин кем өчен җиңел? Шушы ихласы булган, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен өмет иткән, Аллаһ Тәгаләгә төннәре илтиҗа кылып, Аллаһ Тәгаләдән сораган, шушы намазда, тарвихта, дуада, ачлыкта ләззәт тапкан. Именно ләззәт тапкан, мөхтәрәм җәмәгать. Әгәр дә ләззәт табылмаса, ул вакытны ул бер интегү генә була, мучение генә була. Рамазанда ул ләззәт бар. Башка вакытны ясиганы, әгәр дә озынрак сүрә укыса, имам, ой, бик озын сүрә укый дип әйтер идек. Амында тарвих намазын 2 сәгать басып торабыз. Субханаллах, машаллах. 2 сәгать басып торабыз. Аннан соң аланың ясиган намазы, витр намазы, ла илаха иллаллах. Шухатлык, рәхәтләнеп, гайрәтләнеп, шухатлык нурланып, шухатлык рухланып, төннә белән игә кайтабыз. Тизрәк сәхәр ашыйбыз. Сәхәрдә аерым бер ләззәт табабыз. Җәмәгатебез белән, балаларыбыз белән аерым бер ләззәт табабыз. Шушы сәхәрне ашап бетергәннән соң ниятлибез дә, аннан соң иртәнге намазны укыйбыз. Анда бер ләззәт табабыз. Аннан соң шушы ятканда арган, талган ятабыз да, аннан да тагы да ләззәт юк. Тагы да артыграк ләззәт. Җикыда да, ризыкта да, суда да, вакытта да бәрәкәт бар Рамазан айында, җәмәгать. Карагыз сез. Әле Рамазан айы булмаган вакытта пешерергә кирәк, юырга кирәк, хәзерләнергә кирәк, алып кайтырга кирәк, базарга барырга кирәк, чист тартырга кирәк. Күпме вакыты үтә хатыннарыбызның, күпме вакыт үтә үзебезнең. Рамазан айында менә шушы вакытны Аллаһ Тәгалә безгә нәрсәгә? Аллаһ Тәгалә безгә шушы гыйбадәткә, зикргә, тәсбихкә багышларга кушты. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Беренче 10 көне рәхмәт көне, икенче 10 көне мәгъфират көне, гөнаһлардан паклану көне, актык 10 көне бу җәһәннәм утыннан саклану көне. Бу сахих хадис түгел диләр, бу зәгыйф диләр. Нәрсә генә булса да бу яхшы сүз. Яхшы сүз менә шушы һәрбер дистәсе аның җиңел түгел, авырлыкка бара. Көннәр озыная, сәхәр кыскара, бигрәк тә менә бу көннәрдә әле тагы да бер мәшәкате була. Ләкин сынатмыйбыз. Сынатмыйбыз, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. И Раббым, каралып булдыра алдым бит дибез. Кемдер тәмәкесен ташлый алмый, кемдер аракысын ташлый алмый, кемдер сугынуны ташлый алмый, ялганны ташлый алмый. Кемдер, Алла сакласын, зинага күзләре төшә. Рамазан айында тукталы, ураза бит мин, силәмим. Ураза бит мин, сабыр итәм. Ураза бит мин, карамыйм. Ураза бит мин, тәмәкесен тартмыйм. Ураза бит мин, аракысын ичмим, зина кылмыйм дип, ай буена үзенең шушы нәфсен тыя. Нәфис аммаратан бису. Нәфис һәр вакыт начарлыкка инди. Желание, похоть, страсть нәрсәгә? Начарлыкка тарта. Ашады, эчте. Бер кашында нәфис ураза тотам дип әйтми. Нәфис әйтә, һәр вакыт ашады, эчте, типтиреп калды, яшь вакытында эшләп калды. Иман нәрсә ди, акыл? Ураза тотты, фарыз ди. Менә шушы нәфис белән көрәшә, нәфис белән иман көрәшә дә нәрсә? Рамазан айында Аллаһ Тәгалә аерым көч бирә. Чөнки Рамазан айында шайтаннар бугауда булырлар. Аллаһның рәхмәт фәрештәләре көтеп торырлар бәндәнең кылган гамәлләрен. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, тагы 2 көн 2 дистәсе бетә. Актык 10 көне сизмидә калабыз, ничек дип, аннан соң бәйрәм була, гаид була. Ураза тоткан кешегә дә шушы вакытлар үтә, тотмаган кешегә дә үтә барбыр. Сәгате дә үтә, атнасы да үтә, айы да үтә, гомере дә үтә.
не үкенеч, шул кешегә Рамазан айы укытып китеп тә ул кешенең гөнаһлары ярлыканмаса дигән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисен беләсез. Малик ибн Динар исемле бер патшага бер кеше керә. Сорау белән керә. Ниндидер просьбасы бар патшага. Малик ибн Динар белә аның нәрсәгә примерно нәрсә өчен кергәнен белә. Ләкин кергәч тә әйтә: "Минем сиңа 3 шартым бар. 3 условия, 3 просьбы. Вот ты ко мне заходишь со своими просьбами, но у меня 3 просьбы к тебе." Тегесе әйтә: "Ярар. Әгәр дә син бу 3 мәсьәләмне, 3 минем шартымны үтәсәң, мин синең шартларыңны үтим" диде. Сөйлә. Беренчесе, мине мактама. Не хвали меня. Патшаны. Без бит яратабыз, керәбез дә. Сүз башлаганчы, әйбер сораганчы, кара, синең монда бүлмәләрең, үзеңнең прическаң, ты хорошо выглядишь, туда-сюда. Мактыйбыз. Мактама мине. Икенчесе, алдама. Не обманывай, не ври. Biz үзебезнең сүзләребез тагы да матуррак булсын, кичлерәк булсын, тиңнәр ышандырыр өчен тигелә приукрашиваем, мало того, что приукрашиваем, еще обманываем, врем. Икенчесе просьбасы нәрсәди? Алдама. Өченчесе, бер кешене дә сүкмә. Никого не ругай. Ни о ком плохого не говори. Тегесе әйтә: "Ярар" ди. Ну давай, нинди просьбаң бар? Юк, бер просьбам да юк. Бер просьбам да юк. Менә шушы Рамазан айы безне сүкмәскә, алдамаска, артык кеше алдында не присмыкаться, артык инде ялагайланмаска, бәлки бер Аллаһ Тәгаләне ылыларга һәм аңар гына гыйбадат кыла торган бер мәдрәсә итте Рамазан айы, мөхтәрәм азиз кардәшләр. Гөнаһлар дибез. Кемгәдер әйтсәң, әйдә ураза тотабыз, намаз укыйбыз, давайте поститься, давайте молиться дисәң, какой, мәчеткә якын килерлек хәлем юк минем. Мин шундый гөнаһлы. Я такой грешный, у меня столько грехов, никогда Всевышний мне не простит. Я бы давно, может, мечеть, но как об этом даже подумаю, у меня дрожь по телу идет. Я такой грешный, да я боюсь даже начинать. Буда шайтан. Казалось бы, хорошо, что он грехи признает. Но шайтан кытырта, бармады. Менә шушындый юл белән шайтан әйтә, бармады. Шуның өчен без исегездә булса, җомга көнне һәр вакыт әйтәбез, 5 вакыт намаз аралары, җомга белән җомга арасы, Рамазан белән Рамазан арасы бәндә әгәр дә олы гөнаһлардан саклана торган булса, вак гөнаһларны Аллаһ Тәгалә ярлык диде. Олы гөнаһлар мәгълүм, большие грехи знаем. Это ширк, это куфр. Аллаһ Тәгалә юк дип әйтү, Аллаһ Тәгаләнең компаньоны бар, шериге бар дип әйтү, кеше үтерү, зина кылу, менә шушындый ул гөнаһларны әйтеп тормыйбыз. Ләкин безнең белгән гөнаһларыбыз бар. Иртә белән уяндык, уң аягыбыз белән бисмиллаһир-рахманир-рахим дип торырга кирәк иде, тормадык. Ул да үзенә күрә кимчелек. Ул күбрәк эшләнсә, ул гөнаһка әйләнүе мөмкин. Бик күп гөнаһларыбыз бар. Уйладык, карадык, силәдек. Менә шушы гөнаһлар, мөхтәрәм азиз кардәшләр, кайчан гафу ителә икән, шуның турында да сезгә бер әйтмәкче булам. Аллаһ субханәһу ва тааляның гөнаһлар ярлыкаучы дигән сыйфаты бар. Ләкин Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әт-Тәвваб, Гаффар. Аллаһ Тәгалә бик күп булса да гөнаһларын гафу итә. Әгәр дә сез гөнаһ кылмасагыз, бөтенләй гөнаһ кылмасагыз, бөтенләй бер җиргә басырга да курыксагыз, бөтенләй эшләргә дә курыксагыз, бизнеска да барырга курыксагыз, өйләнергә дә курыксагыз, гаиләгезне алып барырга да курыксагыз, гөнаһ эшлим дип, сезне юк итеп, сезнең урыныгызга гөнаһ эшләп, гөнаһларыннан тәүбә кылучы кешеләрне китерим ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Беребез дә фәрештә түгел, беребез дә пәйгамбәр түгел. Барыбызның да гөнаһларыбыз бар, ләкин менә шушы гөнаһларны Аллаһ субханәһу ва тааля кайчан гафу итә? Иң беренче Аллаһ субханәһу ва тааля гафу итә торган безнең вак гөнаһларыбыз, мөхтәрәм азиз кардәшләрем, ул да булса безнең тәһарәт алабыз. Карагыз. Казалось бы, моем самовение. Менә шушы тәһарәт алган вакытта
Тәһарат алган вакытта безнең кулларыбыздагы кылган гынаһларыбыз су белән чыга. Битләребезне җуабыз, күзләребез күрмәк кирәкмәгәнне караганбыз. Аллаһ Тәала шушы тәһарат белән аны юк итә. Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушы кылакларыбызны, борыннарыбызны булсын, күзләребезне булсын, аякларыбызны булсын, кулларыбызны булсын, шушы тәһарат алган вакытта Аллаһ Тәгалә безне юк итә, шушы гынаһларыбызны, мелкий гынаһларыбызны. Шуның өчен тәһарат алган вакытта ихлас белән, бисмилла белән тиешле шартларын үтәреп алсак, иншаллах, Аллаһ Тәгалә хәтта шуннан ук безнең гынаһларыбызны ярлыклый башлый. Бер кеше әгәр дә аның янында бер елга булса, моремы, океанмы, ул речкамы, көненә 5 тапкыр шушы елгада әгәр дә ул кыена торган булса, ул кешенең тәнендә ни булса да бер пычрагы каламы? Калмый диде Пәйгамбәрбез, сахабалар сорагач. Калмый диде. Шулай булгач, 5 вакыт намаз. Менә беренчесе булды тәһарат. Икенчесе 5 вакыт намаз һәм Рамазан аенда ураза. Менә шушы Рамазан аендагы ураза хакында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ман сама Рамадана иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama min замбих." Кем Рамазан аенда бөтен тиешле шартларын үтәп, Аллаһның рәхмәтен өмет итеп. Карагыз, ихтисабан дигән сүз Аллаһның рәхмәтен өмет итәргә кирәк. Не просто так, сосед держит, я тоже держу. Это у меня там все предки держали, я тоже держу. А просто голодный хожу и все. Аллаһына ярамый. Аның Аллаһның рәхмәтен өмет итмәсәк, аның әҗре савабы булмый. Ул безнең ач тору гына була, просто голодовка була. Иманан ва ихтисабан, ихлас белән һәм Аллаһның рәхмәтен өмет итеп бөтен тиешле булган фигыльләрне үтәү. Тиешле булган фигыльләрне үтәү нәрсә дигән сүз? Мөхтәрәм җәмәгать, иртәнге сәхәрдән кичкә акшамгача дип ниятлибез дә, мәсәлән, тел белән. Нәрсәдән без тукталдык? Ризыктан гынамы? Юк, ризыктан гына түгел. Гайбәттән, сугынудан, зинадан, бухтаннан, кешене шәйнәүдән, менә шушы әйберләрдән әгәр дә ураза тотсак, ул безнең хакыйкый ураза була. Әгәр дә бу әйберләрне тотмыйча ач кына торсак, ул вакытны безнең голодовка гына була, Алла сакласын. Шуның өчен дә, мөхтәрәм газиз кардәшләр, безнең вак гынаһларыбызны Аллаһ Тәгалә шушы Рамазан аенда бөтенләй битерә. Һәм яңа анадан туган бала шикелле булабыз. Икенче бер хадистә Пәйгамбәрбез әйтә: "Ман кама Рамазана." Беренчесе "Ман сама Рамазана", ураза тотса, икенчесе нәрсә? "Ман кама Рамазана". Араб телен белгүчеләр бар. Сама ураза тоту, кама иқамат дигән сүз, басып тору. Кайда? Тарихта, намазда, Аллаһ кыямул лейли, төнге намазларда басып тора, Аллаһ Тәгаләдән сорый. "Ман сама Рамазана, ман кама Рамазана", нәкъ шулай гуфира лаху ма тaqaddama min замбих. Шулай ук бәндә әгәр дә Рамазан аенда басып торса, тарих намазларында, Аллаһ Тәгалә ул гынаһларын ярлыклый. Өченче хадистә Пәйгамбәрбез әйтә: "Ман кама лейлатул кадри иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма taqaddama min замбих". Кемдә кем Кадир кичәсендә басып торса, менә Али Шәүкәт хәзрәтебез безнең бик матур итеп укый тарихны. Менә сез җомгага килгәнсез, мәчет тулган. А тарихта тагы да кеше күбрәк монда. Субханаллах. Тагы да кеше күбрәк. 8 рикаяттан кайбер кеше борылып китә, кеше әзәйми. Алхамдулиллах. Менә шушы "Ман кама лейлатул кадри", кемдә кем Кадир кичәсендә уяу торса, нишли? Аллаһ Тәгалә ул бәндәнең гынаһларын ярлыклый. Нигә? Чөнки хайрун мин альфи шаһр, Кадир кичәсе ул 1000 айга караганда да артыграк. 1000 ай ул күпме? Сез бик яхшы беләсез, вагызларда ишеттегез. 1000 ай ул 83 ел кеше яши, 83 года. Бер Кадир кичәсендә басып туру 83 ел гыйбадат кылган шикелле әҗергә савапка йөрә. Карагыз нинди торговля со Всевышним. Карагыз нинди акцияларны үскән. Карагыз нинди дивидендлар алабыз. Бу бит дөньяда ул бүген үсә, иртәгә кими, ахирәттә бит Аллаһ Тәгалә безгә аның өчен нәрсәне бирә? Җәннәтне бирә. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Шуның өчен, мөхтәрәм азиз кардәшләрем, менә шушы гынаһларыбызны бер кем дә безнең гафу итә алмый Аллаһдан башка. Кайбер вакытны хәзрәт менә бит сиңа бирдем бит инде. Укы син. Безнең өчен дә укы, семьям өчен дә укы. Кирәк булса тагы бирәм әле, укы.
Yok cemaat, bir kimde وَلَا تَزِرُ وَزِرَةً وِزْرَ اُخْرَى. Bir kişi ikinci kişinin günahsın da izgiligini de öz üstüne alalmay. Sonradan özümüzün anilerimiz için, etilerimiz için, abi babaylarımız için eğer de izgiliklerimizni devam etsek, onlar namazlı bulup dünyadan gitseler, İnşallah ol devam ete izgilikleri. Onların izgilik defterleri açılgan kiliştire, onlarga bizning kılgan izgiliklerimiz izgilik bulup bara. Ama lakin kimgadir akşa berip, kimgadir anda sadaka berip kine qıtılıp bulmayacağım. Ali mında kirir aldından gına bir abızı kirdi miğa. Hazretli benim bir cümüşüm vardı. Benim bir 85 mi 86 yaşlık mı bir tuğanım vardı. Ol uraza tuta almaydı. Ol iş infarkt utkergendi. Перенес 3 инфаркт, инсульт, не может уразу держать. Хорошо. Вот оказывается, надо фидью давать. Там 200 рублей умножаешь на 30, получается 6000 рублей. Да? Дения назаратының постановлениясы, фитра столько, фидия столько, минимум столько, максимум столько, нисап столько, закят столько. Андай yazılған, кімге керек болса, бар, интернетте бар. Лекин олды аны да bir almaydı. Ураза тұта алмай, çünkü ауру шерлі. Zekat fidyasını biri almıyor çünkü onun pensiyası özünün kommunalkısına aşarga şirgagına yel-yeligine jite. Ol da birge tiyişmi deyip gen şekilde bana aytası geldi. Siz mullalar zakonlar çıkarasınız. Ol kişiler biri almıyorlar. Yok cemaat. Eğer de biri almıyorken ol vakitini biz ol babayga birge tiyiş. Fitrabızını ona birge tiyiş. Fidyabızını ona birge tiyiş. Sadakabızını ona birge tiyiş. Eğer de ol nice прожиточного minimuma yaşayken, urazat tuta almayken, fidye birge tili, lakin akşası yok iken, anar birik fidyeni, anar birik sadakanı. Nese için bu İslam'da bulgan zekat, gadillik, şu şey miskinler Ramazan ayında, fakirler Ramazan ayında rahatlensinler, azrak akşa jiyip kalsınlar, balaları için, ne için? Baylar birgende siyinsinler. Karağız, baylar birgende siyine. Tegiler alganda siyine. İslam. Şunda gadillik. Meşidke gine birigizde anlar sonunda imam распределит tуда-сюда deyip tugul cemaat. Bir aslında özümüzün var. Kurşilerimiz var. Sakine apa bolsun, Galim apa bolsun, İbrahim abi bolsun. Kurab turabız neşigit intega tayak bilen özünün paketin kutarıp kibitke barada yeli kayta. Anu bir tuğanda yok bolsa da isirik balası manda Allah saklasın tuğanları taşlagan. Ol bizden kurşu, bizim hakkımız var. Ramazan ayında onlarga izgilik kılarak gerek cemaat. Onları siyinsinler, bilmiyorsun bir tane kimden kabul. Bu bişara Zagif İbrahim abiga bergen 100 so'm kabul olarak mı? İli kimgadir bir bayrak kişiye bergen 1000 so'm kabul olarak mı? Teginiki kabul olarak bula. Hatta ol oturup sana dua kılmasa da Arap tilini öğretip bilmese de onun için köngülden sana ihlas bilen sana şu aytıp özünün duasını bildiru. O belki Allah karşısında artıqraqtır. Şunun için Allah Subhanahu ve Teala bizge tigizledi Ramazan ayında bigirek de gayitlerde. Kurban gayitinde bulsun, uraza gayitinde bulsun. Şu zekatlarımız bilen, fitralarımız bilen, fidyelerimiz bilen Allah'a gerek mi bitol? Allah'a bir mi biz bitol akşanı? Allah'a için Allah Teala'ya itinde, sütünde, mayında, kanında bir mi biz? Len yenallahu luhumha ve la dima'uha velakin liyenalu taqwa minkum. Allah Teala'ya kurban çalu bilen onun mayı da, jını da, kanı da, siyagi da bir nese erişmi. Nese? Yenalu taqwa minkum. Allah Teala sizin takvalığınızı tekşire. Nakşulayık Ramazan ayında Allah Teala ite leallekum tettakun. Şayet ki siz takva bulursunuz. Eğer de takva bulsak, Allah Teala'dan korkatran bulsak, bizden kurşilerimiz de bizden rahatlaneler. Marjası da, şuvaşı da, удмурты da, мукшысы da, марысы da, рахмат, вот какой у нас сосед. Он же мусульманин, намаз читает. Он каждый раз спрашивает: Марья Ивановна, хлеб не купить по пути? Что вы хотите? И мед занес, и там и барашку занес. Ул өзінің улын силәми, әсіні силе. Сиңа келе жымыш білән, сен аңар 5 тиынлық жымышны үтәсәң, Allah Teala bu яқтан сиңа 500 сумлық жымышны үте. Мұңар 500 сумлық жымышны үтәсәң, Allah Teala bu яқтан сенің 5 миллионлық ішіңні үте, һәм сені бәлә қазаннан сақлай.
Менә шушы Рамазан айы да күбрәк шушы изгелекләрне эшләргә кирәк. Кемдә кем әгәр дә сине сүкте икән, ачуланды икән, рәнҗетте икән, 1000 тапкыр син аны каршы эндәшә аласың. Эндәшмә Рамазанда. Әнә саим, афу ит. Мин синең белән әйтер идем инде, ләкин мин ураза. Инде бер дә булмаса ураза чыксын әйтермен дип әйтегез. Әйе. Менә ураза шулай, үтте дә китә. 18 көн үтте, 12 көн калды. Кыямәт көнендә әгәр дә кабер әһелләренә әйтсәң, нишләр идең? Сиңа әгәр дә бер көн мөһләт бирелсә, бер көн возможность бирелсә, нишләр идең? Рамазанга кайтыр идем, бер көн ураза тотар идем, бер көн Рамазанда катнашыр идем дип әйтер. Ә без әлхәмдүлилләһ, исән саулар, сәламәтләр, бүйірләребез, бауырларыбыз, ашказаннарыбыз авыртмый, сәхәрләргә ризык бар, тарвихка, ифтарга ризыкларыбыз бар, нинди мөмкинчелек, сугыш юк, бер нинди анда бомбалар, ачлык юк. Әлхәмдүлилләһ. Шул вакытны да ураза тотмасак, шул вакытны да намаз укымасак, бугазыбызга гаргара менә шул тавыш килә, сүз дә әйтә алмый. Шушы бугазыбызга гаргара килгәнче шушы эшләребезне эшләргә кирәк, җәмәгать. Шул вакытны адам баласы әйтер икән: "Рабби, лаула аххартани иля аҗалин қарибин фаасаддaq ва акун минас салихин, ва лан юаххир Аллаху нафсан иза җаа аҗалуха, валлаху хабирун бима таъмалун." Үлем килгәндә бәндә әйтер икән: "Балама васият яздым" дип әйтмәс. Тегендә фундаментны эшләп бетермәдем дип әйтмәс. Мындагы йортыма ремонт ясадым дип әйтмәс, тегендә алдым, монда саттым дип әйтмәс, теге акциялар дип әйтмәс, нәрсә дип әйтер? Рабби, ой мой Господь, минем Раббым дип әйтер. Кафир дә шулай дип әйтер. Чөнки вакыты җитте уйларга аның. Менә монда инде ул Рабби дип әйтер. Рабби, лаула, и Раббым, әгәр дә минем бер генә сәгатькә булса да үлемемне кичектерсәң иде. Бер генә көнгә булса да минем үлемне кичектерсәң иде, нәрсә ди? فأصدق وأكون من الصادقين صالحين. من صدقasında birer idim, izgilikte eşler edim, urazada tutar idim, Rabbim bir güne minutqa, bir güne saatka geçiktirsen idi dip Allah Teala'dan yalvarır iken, lakin Allah Teala näse di? Ve len yuakhir Allah. Lagna tugul, la etniyet ve len elbette niyet. Ve istinu niyet. Yok. Konkretno yok. Allah Teala elbette len teşdid bilen ayta. Yok, bir minutunda, bir sekundunda bende Allah Teala keşiktirmez. Vallahu habirun bima ta'malun. Allah Teala bilüşü dünyada nişlep jirganigizni. Tatar, Müslüman keliş Ramazan ayında avuz tuturup aşap jiriler. Avuz tuturup temakisini tartıp jiriler. Avuz tuturup ha hi юбилейларны үткәрәләр. Qarab turgada indi көңелебезгә жалко ул кешеләр. Не того, что жалко, просто аларны жалко. Рамазан үтә, алар аңламаганнар. Рамазан үтә, алар шуның ләззәтен белмәгәннәр. Шуның өчен без бик бәхетле кешеләр, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Бездән дә бәхетлерәк кеше юк бүген. Сами идә, бакчада, тегендә, монда эшли торган вакыт, заводта, фабрикада, офиста эшли торган вакыт, вакытыгызны табып монда килдегез намазга. Bir Allah'ın rızalığını ümit etip kildiniz namazga. Şunun için de Allah Subhanahu ve Teala şu Cuma suresinde ayette, "Mene sizin mene munda kiluvunuz, sizin savdagınızga qaraganda 1000 tapqir ortiqroq. Savdagınızda inşallah bulur, Allah bereketin verir. Bilem kayber yigitlerimiz halal kafelerde, halal restoranlarda, bütün kafelerin, restoranların yaptılar. Tarvihqa gına, saharga gına işleteler. Mena şaltırata birisi Hazret bilsen, başka künge qaraganda mena şuшы sahar bilen iftardağı bulgan akşa kübrek kiredi, nежели başka künge qaraganda. Bir istelim boş tugildi, bütünsünde zanetidi. Subhanallah. Eğer de Allah deb jirsek, g'ibadat deb jirsek, Allah Teala bizning yardımcımız bulur. Eğer de dünya deb jirsek, baylık deb jirsek, ol vaqtni şeytan yardımcı bulur, muhterem cemaat. Ve aqulu qawli hada ve estağfirullahal ghaffara li ve lekum ve li sairil cemaatil muslimin el hadirin ecma'in innehu huvel gafurur rahim el cevadul kerim es sami'ud dua.